Hayda. Bir, iki, üç. Selam dostlar. Biz bugün Zeynep bilen kaya kildik. Qaykilik biz Rifnur bugün Yarşallığa. Yarşallı şəhərində Sabantuyda Güreşnin en kütülgen Mizgilləri. mizgili Sabantuyda kışı jıyla bara. Sahne Kışı bir kul Zeynep. Bu bir elbette indi şotlandıra. İyi. Biz de en motor mizgillerini Rifnur bilen qarab gidemiz. Hem gittik elbette. Gittik. Dostlar, Rifnur koya gitti desek sol mindən qaçmadı, ul yox almadı. Ul bugün alı barışı rolündə də tugul, hatta güreşçi rolündə də. Şuna görə ul Uşənudə açılı tantanası indi bir neçə mizgildən başlanır. Şulman yarına sıyıngan Yaktıdır güzel kala Ak kalanın maturlığı Her kimini sıklandıra Ey yarışalım yarışalım Dinler yok sina başka Hey gel bulup kalıp kanısın Seni kilesi şırlarga Hazırgi minutda hökümdarlar bizning kurashchilarimizga qoidalarini siydilar. Aktivlik bormi, yo'qmi, kesatuv bormi, yo'qmi, kerakmi? Albatta endi kurashchilarda tinglaylar, menda tinglim, chunki bugun kurashni Rifnursiz qarayashaqmi. Dostlar, barıgızga da selam. Men bugün özüm resursda tugul, çünkü men bugün özüm kurasham. Zeynep endi aytib ketgan edi, bizning совещание bo'lib o'zdi. Bugun bunda aktivlik yo'q, kesatuv bermaylar. Qoti yota boshlasa, ana uchun kesatuv berishaklar, ablay kesatuv yo'q. Dostlar, aşılı tantanası da uzib ketdi. Demak, biz Big Motor menga da bek shod Zeynep. Biz mana hozir krem jiyilganini qarab turamiz. Zeynep bilan krem jiyilib bitgan, endi bizning kurash boshlanashar. Demak, eng qizg'in mezgillar oldi. Bizim kılavimiz şimdi hazır. Ama biz hali kuraşta başlamamız çünkü sahnede Kumul Radyosu konserti. Hem Rafisko Limonu kamide elbette Yarşalılar büyük. Gülliydi balasın yatırga. Elde yarı kızların var Kumul'un duvarlarına. Sabantoy beyremi milli beyrem ol grep adet bulup saklanırga tiyiş hem ol bulurga tiyiş anın oyunları bulurga tiyiş eli şallı bit ol ayrılır mında tege ayrım iktibar bireler Sabantoy batırına kireş onun meydanın ortasında oynala kayber rayonlarda biteli mene şulay ol oyunla bitini kırık ayırıyorlar da mında artistler jırlay mında oyun var mında nişikler mene bütün bulgan beyremnin toptatıp iktibarın yönelteler kireşke şunun için min bik şatman çünkü bu bizning tradisiya deb aytasi kerak bola chaqadan ko'rib o'sgan bir Nihayet men bizning botirimizni da topdim. Yolqin Botir albatta endi Rifnur Najmiyev sizni olqishlaringiz jamoat azirlana.
Әзерләнә. Нәрсәгә әзерләнәсез ул син? Көрәшергә. Ладно, уңышлар. Я мин сиңа ставка куймыйм бүген. Ә безнең көрәш башланып китте, карагыз. Бар кеше, бар көрәшче әзерләнә. Мин дә көрәш карарга киттем. Һәм инде иң башта без зур абыйларның көрәшләрен карашабыз. Менә килеп җиттек, башладык, карагыз. Ике келәмдә параллель рәвештә көрәш бара һәм көрәшне топлардан башладылар дисәм дә бик яхшы һәм дөрес булыр минемчә. Дуслар, менә без инде бу көрәшчеләрне күп тапкыр күргәне бар. Муса Җәлил турнирында, Казанда тренер ролендә, ә бүген бездә эксклюзив алар көрәшәләр, көрәшче ролендә, Чаллы Сабантуйда. Бу минем өчен вау. Фохрефлар китте, Җаба килде. İki külümde kürəş var. İkisi de ir yigitler kürəşçiler. Şəb Turbay Ustayışda gəlir. Çünki başqa aylarda ikisində bağlar kürəşə, ikisində ir yigitlər kürəşəydi. Amma ikisində də ir yigitlər kürəşə. Həm iң qızığı ikisində də şunday big donluqlı legendar kürəşçiler. Mesela Булат Мусин, Эльмир Тухатов, Азиев Турал. Рамазан келеді. Они крутятся. Бір балл. Прекрасно автомобиле. Çünki rəttən 2 bal aldı Булат. Rəttən 2 bal alaş. Bir kürəşçi ikincisine avtomat rəvəşdə hissedilir. Очень О, реально что ли? İyi. Булат Мусин ballar hesabında. Ладно, Тухматуллин абзый яхшы тренер, а Булат абый Мусин яхшы көрәшче. 4-2. Тухматуллин все равно мин аны яратам. Давайте. У нас Ахметов Фриловый әйдә güzel alkışlar берегәле. Назмутдинов Айдар абый әйдә alkışlar берегәле. Тахир абый Бурганов Зәй шәһәренең тумышы белән әйме достар. Аңа да бик зур рәхмәт. Без бит бүген Сабантуйда безнең көрәшчеләребезгә сездән 5 киңәш. Первое – быть справедливым, Ага, гади булырга, я. техничным, любимцем публики, целеустремленным и честным. Ә менә бүгенге Сабантуйдан нәрсә көтәсез? Без менә җыелдык, менә элекке көрәшкән малайлар бөтен нәрсә тегенде. Ә без нәрсә көтәбез? Матур гына, әйбәт кенә көрәш, нормальный әйбәт көрәш. Не булай теге сөйләшү теге башлап, как положено. Siz tişrəsiz şöyle. Mena big ham big issen. Җиңүгә ярышырга кирәк. Нинди максат белән килдеңсең бүген? Зәйнәп белән инде булай. Юк, Бер нинди үзеңә булмасын. максат булырга кирәк? Максат һәрвакыт бар, җиңүгә ярышырга. Җиңүгә ярашачакмысыз? Да. Әнә була. Барсы да булачак алар. Булады, без суда кайтып китәбез бүген, җаналар. Бар. Шулай ук бик яхшы көрәшчеләр. Илнар Закиров, синең аның көрәшкәнен күргәнең бар Муса Җәлил турнирында. Бик тиз генә матур төркем атып чыккан иде. Икенчесе Илнар Шәмсиев. Аның турында ишеткән юк. Ишеткән юк. Ул да халыкара классы микән ул? Белмим даже. Дөнья чемпионы икесе дә. Шунсы түгел. Берсе Алексеевскныкы, берсе Актаныштыкы. Так. Опа. Безнең көрәш бара, әмма көрәштән калада бик кызык традицион Сабантуйның уеннары бар. Менә карагыз. Алар менәләр бу әтешкә менү дип атала, дип хәтерлим мин. Баганага менәләр. Инде икенче кеше менде. Бик шәп, бик җитди абыйлар, мин аларны кытлыйм. Той көне башка уеннар, әлбәттә инде капчык белән сугышалар, хәтта кызлар да, егетләр дә менәләр. Монда инде баганага да менәләр, карагыз, бәләкәй балалар, чаллылар бар, уеннарны да куйганнар, тырышканнар. Афәрин. Bizimle kuleye kirip oturduk Zeynep bilen Rifnur Kaydır oturanda. Нормально чыгып Bizim burada iki kilemdeydi kürəş devam edə. Həm yaş-ösmürlər arasında da kürəş başlanıb bitdi.
Birinchi mənlərdəki sırlarına kirəşkəndə, hazır ne yaş sırlarda kirəşəm, nələrini qarab oturabsan. Birgəlib qarayız. Qarayız Can atamız. Rəvəlisində kirəş başlanıb deyibіз. Həm birinci şəkləndə bizdən qarabız qızıl sürgü bilən kirəşmiş yeyidimiz. O fasıl Sibgatulun. O Qadaşstan, Россия həm dünya qələm yarışlar çempionu. Həm şol tanılğan iş Sibgatulinlərinin birisi indi o. Ол жеңіл ұялады бұл. Молодец. Бұл көбекетсіз Sibgatulinlər. Әзірленіп тұралар. Şöyle qızıl futbolka. Qızıl sürgü bilən ana kündəşkə çıxdı. Rafil ismi yigit. İsim familiyasın Rafil Galiyev. Tanış tanıldı. Çünkülərin ətiləri taqtalı çıxmadı. Һәм Шамсуалиев Илгиз Багизович болса, Галиев профильнің тренер Хайбуллин. Бізде бүгін, короче, икенче эксклюзив. Әйе. Опа! Шистағы атты. Әнелері не ішлей екен? Нишләмейді, нишләсін. Шистағы ғына болды бұл. Нормально, қазір бұлар лучшие! Бір туғандар, қатырласаңыз, Ялқын журналына бағыштанған ярыштарда алар бірсі екі үш ауырлығында күрештілер. Ikisi de чемпион қалдылар, Татарстан чемпионлар қалдылар. Әміне енді Сабантуда бірінші еленішті күнде іш болып келіп шықтылар. Нешік шылай міне. Ну, жирәбәш лай тұры келе енді. 85 килограммда күреш башланып кетті мінемді ешлер арасында. Біздің мұнда Билбауның алып барышысы Рифнар Нәжмиев күрешем. Короче, Ялқын журналының абсолют жеңушісі, абсолют батыры Рифнар Нәжмиев. Қарап қарайық әлі. Ишік болып өтер екен. Бүгін қалыш. Давай. Опа. Рифнар, еще на всех происходит. Рифнор тағын бір бал. Рифнар, да? Әйе. Серьезно? Давай. Нет. Это неше... Бір нәрсе де жоқ. Шамен қалды екен. Оба. Совет 90 килограмм. О, реально? Рифнор. Біздің ойланышты. Ну, наша! Яңағына әлі ешлерден зурларға көшкен Сибгатулинар. Бір туған Сибгатулинар Фазыл білән Фаяз. Алдан ғына әлі үшінші туғаннары Хасан көрәшкән иде. Менә шундай хәлләр. Так. Бір нәрсе дә юк Фазылга да, Фаязга да. Айдар абай, шундай масштаблы шара уздырасыз. Шундай жауаплылык істігізді. Қорқытады? Әйе, екі атна алданып, не башы үйрек дүк келе башлай. Ярышқа шыққан көбіктіге, гілміне шул нервы бара. Участвую деп әйтейін, уздырудайым. Ел сайын жайлырақ енді. Әміне нешекерек әсірленесіз? Мұнда бет енді дьявол кроется в мелочах дей. Бүтін әбір башана помос жиюда. Бізге бек ауыр міне, помосыны бір күн алдан жейса, жайлырақ бұл еді, шай беттігі ұйыштыруға. Амында енді бізге 12-ден бірге қатлы помосыны жейіп, коверыны жайып, тиз гіна бүтін әбірні мотор ұздыруға керек. Міне, ең ауыр моментларының бірісі шу. Түні юксын қойыра керек, коверын жайыра керек, полотенцесі да бұлыра тиеш, енді жайыра керек. Шуңа шундай бір. Әміне бірінші ұйыштырған Сабан тойғызны қатырлысыз мисың? Айырла ма қазір кесілер? Айырла. Мен қазір айтам, 2 атна алдан әзірек ерін іште башадым. Әтігі шақта мен 2 атна бапшы жықламады. Қазір ярдәм итүчеләр дә күбрәк. Ленар Садиковка бар ярдәм итә. Рамил Хисматуллин, Артур Фролов. Шуңа уже җайларак инде. Ше ул вообще Кискен краш бара. Һәр беребезнең үзебезнең направление бар. Мин строительный фирмада экономист булып эшлим. Рамил үз эшенә эшли. Артур Валерьевич Витязда директор булып эшли. Ленар Садиков заводта эшли. Аңа да карамаганда бу безнең хобби. Федерацияны алып бару. Көрәш берләштерә инде шул мәхәббәт инде көрәшкә һәм шаулы командасына. Минем инде теләгем бездән киләчәкләр үссеннәр дип. Безгә карап, алар да шулай ширләсеннәр, көрәш белән үстерсеннәр дип. Менә бөтен теләгем шул инде.
Aleyna kurashda Әйе, узган елны Якутияда булды Сабантуй. Әйе, Сабантуйның абсолют батыры булып калды. Һәм аңа чыннан да тере булан бүләк иттеләр. Ставканы кемгә куябыз? А? Ставканы кемгә куябыз? Ставканы үзебезнекеләргә куябыз. Радик абыйга, әйе. Так. Опа, нишәдләр була? Burada bir bal. Zeynep Bey de söyle. Hoppa! Şistaga attı. Radик Салах. Finalga çıktı. Рамил абый, менә бу көндә килеп җитә. Бөтенне без көткән Сабантуй ничегрәк әзерләндегез? Ничә ел, ничә ай әзерләндегез? Ничә ел, Ничә атна, ничә көн, ничә сәгать? Ойлап түгел. Бу безнең инде традиционный Чаллы Сабантуй. Елда инде шул көтүп алабыз. Чаллы Сабантуй белән куябыз. Үзебезнең эшләгән сезонга инде, эшләгән елга. Аллага шөкер, һава торышы яхшы. Көрәшчеләр күп. 12 генә чемпион мира бүгенге көндә. 12 генә чемпион мира Чаллы Сабантуенда үзегез күрәсез. Бөтен трибунада халык көрәш карап утырар. Көндез сәгать 1-дән кичке 5-кә кадәр безнең көрәш барачак. Аннан соң инде ярым финал ярышлары булачак баш батырга инде. Халык ничә сәгать буе көрәш карап утыра. Шул һәрбер көрәшченең үзенең җанатары Чаллы Сабантуе нашунсы белән теге күңелле ничә мең халык көрәш карап утыра. Ничә сәгать буена. Көрәшчеләргә инде шын яхшы итеп көрәшергә. Шул Һәм үзен күрсәтергә. Ә менә сез үзегезнең беренче Сабантуегызны хәтерлисезме? Хәтерлим, үземнең беренче Сабантуй 2003 ел, 2004 ел. Чаллы Сабантуй ул вакытта бездә һәрбер үлчәү авырлыгында АК машинасы иде. 65 килограммда АК, 75 килограммда АК, 85 килограммда АК, 100 килограммда АК. 18-19 яшьлек малайлар монда килеп кирдек. Чаллыда ул вакытта майданнан тотайды 65 килограммда Ишат Сибгатуллин. Безнең Ишат Сибгатуллинга күп еллар җиңелдек. 2004-тә дә, 2005-тә дә, 2006-да да. Беренче тапкыр Сибгатуллиннарның батыр булып калдым. Үземнең үлчәү авырлыгында 2015 елны гына. Менә конкуренция ничек көчле. Монда инде әлмәтләр дә килеп батыр калдылар. Казаннар да килеп батыр калдылар. Менә үземнең үлчәү авырлыгында инде конкуренция көчле. Әмма җиңү булды. Мин үземнең җиңү булды. Чаллы Сабантуена Аллага шөкер көрәшчеләребез килә. Чит регионнан да килә. Шул ук менә Турал, Азәрбайҗан егете. Gidesin kile. Менә бу келәмдә бу келәмдә кем Азат абый белән? Ринас Калимуллин белән Азат Габдрашитов. Ох, бу вообще ике козыгына. Бик суперский көрәшчеләр дип әйтердем инде. Ачы. Калимуллин, Габдрашитов. Hoppa! Бер бал. Һәм кисәтү. Азат абый узган елгы Чаллы Сабантуй чемпионы. Һәм ул быел да миңа калса шул табага булала. Левес ягына карап тора торгандыр дип уйлыйм. Монда лидерлар шул кадәр күп мен ставка коймыйм бу елга. Ставкасыз яшадым. Ракипазим сезгә алкышлар бирик. Hoppa! Чиста җиңү өчен Давай. Hoppa! Менә сезгә бер бал. Азат Кадирләр достар әйдәгез алкышлар бирик әле. Ул көндәшен Бишканойлыкта белән җиңү ялында ул инде чиста җиңү Габдрашитовка. Экранда шулай узган елга гына түгел инде берничә елгы Сабантуйлардан үзекләр күрсәтәләр, көрәш үзекләрен. Менә шулай архив видеолар карау бик кызык инде дөресен генә әйткәндә. Еллар үткән саен аның кыйммәте тагын да арта. Менә дөрес әйттеләр. Экранда безне күрсәтәләр. 80-90 елларда булган Сабантуйны һәм анда батыр калган Рәкыйп Хәмитов. Хәзер менә шушы келәмдә көрәшә, аның менә шушы секундларда көрәшә, аның племяннигы, аның энекәше Эльдар Хәмитов. Мусаҗели турнирында. Мусаҗели турнирында син аңа бик җан аткан идең. Эльдар абый диде. Эльдар абый җиңмәсә мин бүтән карап, менә Эльдар абый җиңмәде бугай ул теге елга. Но мин сәрне көрәш карыйм синең өчен җан атам. Эльдар абый җиңсә, мин бүтән көрәш карамын. Чынлап әйтәм, карамын. Килмәячәкмен, даже аягында басмаячакмын. Киләсе атнаны Икенчесе Мусин. Булат Мусин. Мин уже таный башладым. Казан шәһәрендә булачак Сабантуй. Всего-то 6 гына выпуск. Ikisine көрәш көчле, конечно, Булатта. Менә ничек итеп китеп барды әле. Хәтләнәләр генә. Бу очрашуда Эльдар Хәмитов. Менә экранда да Эльдар Хәмитов иде. Экранда да Эльдар Хәмитов иде. Бу моның Чаллы, как раз таки Чаллы Сабантуйда батыр калган мизгелләрен күрсәтәләр Эльдар.
Менә карагыз әле экраннарга. Именно синде экранга кара әле. Анда безнең бара 80-90 еллардагы Чаллы Сабантуй мизгелләре. Ой, Приглашается 100 килограмм. Юнусов Тарихи Булат, кадрлар Галимов бар. Гүлнар. Ул вакытта да кеше күп килгән, Нәкъ шул елны микән әле. Рәкыйп абый Хәмитов чемпион кылган булган. Сабантуй дип беләм мин аны. Бәлки исторический кадрларда куеп Артур китербез. куркып калды. Менә финалларда җитте, әмма безнең карагыз Рифнур вице-чемпион булды. Но медаль миңа, чөнки мин иң күбесе җан аттым, диме? Ансы бик дөрес. Зәйнәп, менә мин дә син янга килдем. Хәзер менә зурлар арасында финаллар башланды. Аллага шөкер, без Зәйнәп финалга беренче түгел. килеп җиттек. Әйдә карыйбыз. Всё. Ставкалар куябызмы? Мин куям ставка. Әйдә, син ставканы кемгә куячаксың? Менә мин монда беркемне белмим, әмма мин яшелгә куям. Син яраткан төсең яшел булганга күрә, син һәрвакыт яшелгә куясың, диме? Менә яшел сөлгеле көрәшчене күрәсеңме? Ая Радик Салаховның Энесе ул. Бик кызыгыймы? юк кызык ул гомумән гаилә дәвам итә. Көрәштә алар, бөтенесе дә көрәштә, гаиләләре белән. Син дә сеңлеңне көрәшкә. Көрәшкә биреңме? Була инде. Җиңүлеләр дә җиңеләр. Хәзер инде кумирым Чисташтаны. миңа бик ошады. Я даже здесь смог и рассказать. Азат Габдрашитов чистага атты. Сделал свой выигрышный удар. Кураж бойынша спортмастера. Бинго кураж бойынша спортмастера. Чаллы на лицо. Конечно, если хотите Монда инде абсолют батыр. мужественного человека, Креш якынайганнан якыная. Иң кызыгы. вот этим легендарным соревнованием. Менә булардан соң безнең абсолют батырлар көрәшәчәк. Серьезно уже? Һәм без беләчәкбез Ладвестаның. Латвияста Азат абыйда булачак. Мин моны бик яхшы беләм. Бәлки Илдар Хәмитов та булыр, бәлки Радик Салахов. Опа! Бәлки Ранис Галәчетдинов та булыр. Яхшы түгел. 2 балл. Менә бу 2 балл. Илдар абыйым микән? Мин көрәш карамыйм. Опа! Ба, нишәдер? Машина, маловероятно. Опа! Ой, яхшы булды бу. Бу бик яхшы булды. Кисәтү, чиста җиңүгә безнең Хәмитов. Илдар җиңү яулады достар. Хәмитов 100%. Бу белән вообще мотор булды. Ул шушы җиңүче дип табылды. Әйдәгез, тагын бер кат көчле алкышлар Димәк, абсолют батырга тагын бер претендент Илдар Получается, Хәмитов. Илдар абый, Азат абый тагын кем? Хәзер менә чыгачаклар. Алар бит үзләре үз теләге буенчамы? Монда берничә тапкыр әйттеләр бүген. Ничә машина аткан Радик Салахов. Таныштырып китәбез. 20. Дөрес. Ой, бай! Короче, машина бүген миндә җәмәгать. Аллахов Радик. Ну что, дорогие друзья, вот я познакомил Менә Зәйнәп сезгә сиңа дөресрәге менә шундый титулованный көрәшчеләрне карау бәхете иреште. Син бәхетлеме? Мин бәхетле. Ба, нәрсә булды бу? Чиста булды. Чисто серьезно. Ну, шулай булса да, Елизавета Ранис. И вообще вот мимо человек, хазер мин в шоке вот. Менә шундый Миңа кешеләр. как-то мог сюда же. Радик абый сор накрашил. Бля, улана. Ранис та бик молодец. Ранис. Юк, юк, Ранис абый мин 25-24 не обесцени бу. 24 елга Сабантуйның баш батыры. Хәзер инде безнең көрәшчеләр абсолют батыр өчен жиребе олачаклар, жеребьевка башланыр. Шуңа күрә әйдәгез тизрәк бергәләп карап киттек. Рамиль Фердинандович 2-3-4 көрәшәчәк. Дуслар, әйдәгез, әйдә. Менә безнең потенциаль батырларыбыз да чыкты. Призер Карыйбыз. Беренче пар. Токарлыков Егор. Азат абый һәм Егор абый. Юк, бу чынлап та авыр, чөнки алар бит инде беренче тапкыр бергә көрәшмиләр. Что Бер балл. уже Проверим, что.
bir narsa da yo'q. Hozir bizning parallel ravishda kurashlar bor ekan. Salyut batırı. Ikkinchi boshlig'i bizning A kilamini. Gilazetdinov Ranis. Gilazetdinov Ranis ham Aning kundashi Hamidov Ildar abi. Shular ikki shilabda bek jiddiy, bek donliqli kurashchilar. Hamidov jingov yo'ladi. Hamidov finalda boshini ochib kurashadi. Bizning absolut botir bir necha minutdan so'ng belgilab bo'lajagi endi kim ekanini. Kimga stavkani qo'yasan? Eldar Hamidovmi? Stavka qo'ymam yo'qsa men shunab yo'q stavka qo'yindi. Yo'q, shunab men Ildar abini da Azat abini bek hurmat Azat abini ko'proq yaratasan bitin. Sen ko'zlaringdan da ko'rsa anga qaragan. Lekin bo'li u yashil tistanarli. Yo'q, sen bilasan birinchi chiqarilishda men Ildar abi uchun shijoat. Zaynab, mana sen aytgancha stavkani qo'yib bekavor. Ikisining ikisini da yaratasan. So'ngra stavka qo'ymaymizmi? Men stavka qo'ymayman. Просто qaraymiz. Shularda absolut botir jinsi, dillik bo'lsa, gadillik jinsi eng muhimi. Ya bu menimcha eng muhimi. Mana Zaynab eng qizig'i maydon tingan, butun kishi tingan. Mana kurashchilar o'zlarini nishak his etalarmikan. Ular bek to'lqinlanmoqda. Qara mana butun maydon, bunda necha ming kishi bor ekan? 1-2-3 ming kishi просто senga qarab tikalib turadi. Senga nidi nagruska bilan Azatqa bir bal. So'nggi minut ketdi yigitlar. So'nggi minut baylab. Hop. Musa Jalilov выиграл ваков Радин. Салах Радин стал обладателем 400 Hisob Zaynab bizdan birga bir. Bek over. Men vaqt Kurash. Значит, мы Ildar. bir minut vaqt qoldi jamana. Bizga mashina hazır. Haydir ya, shuna to'g'ri. Hayda Azat abay! İki yıl redden absolut botir Azat Gadrashitov. Сразу интервью. Bilim Azat abay ikki intervyu bor. Gambarova. Nail Gambarovich sizni chaqiramiz. Kelaydingizlar do'stlar. Elingizlar. Nail Gambarovich siz bizning yaqin kelingizlar. Shiyamiz vaqtida biz olqishlaymiz do'stlar. Biz endi sportchilar o'zingiz bilasiz, yil davrida shug'ullanamiz. Bu sababda bizning уже urag'isi deb aytaylik. Mana biz yil davrida azirlanamiz. Sportchilar chiqamiz ertangi ishda. Интересно, что посеешь, что и пожнешь. Соның кебек менә ел дәврендә нәрсәшәдем, ничек планлаштырдым. Аллаһка шөкер килеп чыкты, җиңдем. Былтыр кебек түгел, конечно, но былтыр минем беренче тапкыр отканыма күрә нык шатлыйм. Быел инде андый цель выполнил, һәр повторил. Шул гына. Көчле, тоже физик көчле, авыр булды. Үз күрдегез, анда 1-2 генә бетте шот. Ялгыш бер движение ул җиңәргә мөмкин. Шул. Абылай, без бер-беребезне беләбез күрешкәндә, шуңа кыен булды теге. Ул минем коронканы белә, минем коронкасын беләм. Шуңа элек мәсәлән бер-беребезне коронкага. Но көрәштә ничек, кем көчле шул җиңә. Аллаһка шөкер бу юлы Аллаһ Тәала миңа җиңүне юрады. Аллаһка шөкер мин җиңеп чыктым.
батыр болу нәрсе ол? Ол шаллы батыры болу ма, неше метрге, бұл как олимпийский игры деп айтайық. Бұл Татарстанда мындай сабан тойы, мында кебек. Мұны жеңу нық дәрежелі. Батыр егетләре, бүркетләре туган җиремнән, җиңү яулый көрәшчеләр сафы, бил алыша, көчен сынаша, ышанычлы илем бүркетләре, ныклы терәк һәр чак тормышта, ныклы терәк һәр чак тормышта. Җәмәгать, ниһаять. Ничә сәгать булдык без монда? Bilmiyorum 12 saat bulganmızdır biz. 12 saat challenge, 12 saat көрәштә challenge tamam. Ниһаять, абсолют батыр исеме билгеле. Ул Азат абый безнең артыбызда тора. Без бик шатбыз. Шалыга бик зур рәхмәт. Монда сабан төшү, монда көрәш өчен. Без чиста көрәш күрдекме, Рифнур? Sen bütün әйберне әйтеп бирдең. Чиста көрәш bütün җирдә булмый инде. Сабантой, җиңелләр дә була, барысы да була. Безгә барысы да шады. Шалыга рәхмәт. Кабат кайтырбыз Алла бирсә. Пока-пока. Пока.